сиз. Хәерле көннәр һәм барчагызга да. Мин шундый рәхәтләнеп тыңлап утырам, чөнки башка милләтнең микрофәгатләре, культурасы гомер буена миңа бик кызык булды. Сүз уңайыннан шундый шикарный барабаннар заказывать иткәнем Якутиядан. Аэропортларын ябып куйганнар да нәрсәләр ватылып, менә бер атнага әз генә өлгермичә калдым. Нәкъ менә шушы мероприятиегә килеп җитәргә тиеш, бик кызганыч булды. Аннан соң гомер буена кызыксындым шулай ук мода белән һәм мин инде уйлаган идем 15 көнне генә барып монда чыгыш ясармын да кайтып китермен дип. Күрәсең 22-сенә хәтлек мин точно анда булачакмын икән әле бу Болгар җирлегендә. Бик матур фестиваль булырга ошаган. Аллага тапшырдык, мин инде үземнең чыгыш турында әйткәндә, чынлап та минем төркемдә бик күп милләт вәкилләре һәм 3 төрле дин, христиан дине дә, мөселман дине дә һәм минем Якутиядан кызым бар. Алар да үзләренең, алар тенгрианство анда. Бүгенге көндә Тувадан бер яшь кенә җегет белән сөйләшү алып барам. Аларда шушы тенгрианствоның бөтенләй башка төре икән. Һәм барлык менә бу уен кораллары, кубызлар, курайлар, барабаннар һәм башкасы, нәкъ менә шушы этнонаправление дип юнәлеш дип әйтик инде. Алар барысы да бар минем төркемдә һәм мин барыгызны да чакырам 15 көнне бу концертка. Кулдан килгәннең барысында эшләрбез ала бергән булса, бик матур фестиваль, бик дәрәҗәле фестиваль һәм хөрмәт итеп зурлап безне дә шунда чакырганыгыз өчен бик зур рәхмәт. Дальше больше, әле бер матур көн килер. Бөтен дөнья йөзеннән, бөтенесе дә, бөтен халык алдан ярты ел алдан билетлар алып, нәкъ менә безнең Татарстанга, Болгар җирлегенә, нәкъ менә шушы фестивальне карарга җыела башларлар әле. Мин монарга ышанам, чөнки башка фестивальләрне күреп, без монарга кызыгадыр идек элек, хәзер ул безнең үзебездә бар. Аллаһка шөкер.